Менә бу халыкка нәрсә кирәк икән дип аптырыйм мин. Халыкны куып кертеп булмый. Залдан куып чыгарып булмый. Шушындый юнәлеш кирәк икән. Димәк кирәк. Татарлыкны бозу, конечно, дөрес түгел инде. Ну нишлисең инде. Димәк, андыйлар да бар. Аны үтәр әбиләре шунда йөри, аны самый главный. Мин әбиләр ничек йөргәннәрен беләм. Чөнки аны оныклары шундай, аны әбиләре шулай басып, шулай торган мортарында баласының телефонын кабызып, мода килә дә китә. Татарның үз законы бар, үз моңы бар, ул бетмәячәк Алла бирсә. Аның өчен бераз гына көрәшәргә кирәк, бераз гына уйга булырга кирәк.